Анарға кірген едім, тек баланар жайып düşәргә. Келіп шығып таныш аланыма, уйларымда қайтым өткенге. Минем кебекләрдә бардыр әле, бәхетенә юлын бикләгән. Ни файдасын яра яңартуда, үстерсәген кем бар тешләгән. Шушы алан кавыштырган иде, искә төште тәүге үткәннәр. Иң беренче туган сөюләрдән, җиргә сыймый очты күкләргә. Минем кебекләрдә бардыр әле, бәхетенә юлын бикләгән. Ни файдасын яра яңартуда, үстерсәген кем бар тешләгән. Бәхетемне өзім ұшырдым шу, айта алмадым қалдып кеткенде. Яңарттың бит алан яраларны, ул қалды шул қалды шитләргә. Минем кебекләрдә бардыр әле, бәхетенә юлын бикләгән. Ни файдасын яра яңартудан, үстерсәген кем бар тешләгән. Ни файдасын яра яңартудан, үстерсәген кем бар тешләгән.